Достар, Интертат электрон газетасында башлап җибәргән татарча лайфхак проектын без инде дәвам итәбез. Безнең инде менә беренче чыгарылыш, яшәк пешерү чыгарылышыннан соң бик күп хатлар килде. Калфак тегергә өйрәтергә сорадылар бездән бик күп гүзәл затларыбыз дип әйтик инде. Һәм бүген минем янымда Динә Закирова. Сез инде аны күбрәк беләсез скрипкачы буларак. Ул безнең Камал театры оркестр музыканты. Җырлый әле тапшыру аша да без аны күреп беләбез. Шулай Алканат рок төркеме бар иде кайчандыр. Шулай бит, Динә, исәнмесез? Исәнмесез, Илгиз, исәнмесез, кадерле интернет кулланучы гүзәл затлар. Һәм шундый сораудан башлыйк әле. Ничек сез бу калфак тегүгә кирип киттегез? Һәм гомумән әле күп кешеләр, бәлки интернетта бик утырмаган кешеләр бәлки белмидер дә сезнең калфаклар теккәнегезне. Калфаклар модага кирип киткәчтен мин эзли башладым, кем калфак ясый икән. Берсенең вакыты юк, берсе кыйбат, берсе ямсыз, берсе тагын инде. Мин әйтәм, булар бит бөтенесе кул белән эшләнә торган әйбер. Ни өчен мин аны эшли алмыйм дип, үземә максат куеп, менә шушы калфакны утырдым да ясадым. Әлеге ысул минем үзем куллана торган ысул лайфхак булгачтын, ул инде Ниндидер кагыйдәләргә буйсынмый, һәм инде тәнкыйтьләргә ашыкмагыз, кадерле дуслар. Бу бары тик мин куллана торган ысул әйтеп киткәнемчә. Димәк, киттек, калфак тегәбез. Киттек.
Менің әлеге кеңешім сізге пайдалы болған екен, мен бик бәхетле боламын.